Гомер уртасына җитеп, алтын көз айында үзенең алтын төсле 50 яшьлек юбилеен бүген Абуняева Наилә Дамировна да каршылый икән. Шул уңайдан якыннары, яраткан тормыш иптәше Камил, өлкән улы Рамил, килене Юлия, кызы Мадина, кияве Рөстәм, кече улы Али, одыклары Ясмина һәм Камила, Арслан, кайнанасы Рауза апа котлап, безнең тапшыру аркылы җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. 1972 елның 7 сентябрендә якты дөньяга яшисем килә дигән аваз салып, Ирак, Казахстан Республикасының Экибастуз шәһәрендә безнең якын кешебез җир шарын ямьләндергән. Мәктәпне уңышлы килеш тәмамлап, техникумда пешекче һәм сәркәтип машинист һөнәрен үзләштерә. Һәр вакыт позитив карашлы, шук, шаян, сәләтле, аралашучан, ягымлы елмаюлы кыз әти-әнисенең туган ягына кайтып, Зур Чиркли авылында булачак тормыш иптәше белән таныша. Һәм менә инде 29 ел буена матур гаиләләрендә алар мәхәббәт һәм хөрмәт, мәрхәмәт татып, бәхет билиләр. Сөюләренең саф дәлиле булган 3 мәхәббәт җимешләре балаларын тудырып, аларны тәрбияләп, олы тормыш юлына бастырдылар. Инде 15 ел буена әниебез Николаевка район үзәк хастаханәсенең фельдшерлык акушерлык пунктында санитар вазифасында хезмәт итә. Ягымлы, эшчән, тырыш, арулык, паклык яраткан хатын-кыз буларак, аны бар хезмәттәшләре дә аеруча олылап хөрмәтлиләр. Әмма иң олы биеклек алуы ул гаиләдә сөекле әни һәм хатын вазифасын башкаруы. Безнең иң кадерле, бердән-бер, кайнар яраткан әниебез. Беренчедән рөхсәт ит, бар кылган игелегең өчен синең алда түбән генә башыбызны иеп рәхмәт укырга. Синең диңгездәй тирән мәхәббәтең, безнең өчен кайгыртуың, сабырлыгың, түземлегең, аңлавың өчен мең рәхмәт сиңа. Синең биргән киңәшләрең бу тормышта яшәргә ярдәм итә, ә безнең өчен кылган дугаларың бар бәла-казадан саклый. Ягымлы елмаеп, балам дип эндәшүең безне янәдән бала чакка алып кайтып, күңелебезне җылыта. Синең тәмле пешергән ризыкларың белән тулган табын артында барыбыз да яратып җыелышабыз. Син өебезнең кояшы, үзеңне алда безнең өчен сакларга өйрән. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Ә инде нинди син әбикәй икәнлеген сөйләп тә бетергесез. Оныкларың сагынып көннәр саный. Синең янәшәңә кайтып, җир шарында иң тәмле булган фирменный спагеттиларыңны ашап, йортта кәҗәләр, кышкырт куып, бергәләп рәсемнәр ясап, мультиклар каравы гына нинди бәхет аларга. Алар яратып әбикәйләре янына ашыга. Шундый ук матур, яшь булып кала бикәебез. Рәхмәт әни тудырганың өчен, төн йокламый безне бакканга, сабырлыгың белән күңелләргә иман орлыклары салганга. Рәхмәт әни дөрес тәрбиеңә, безнең өчен янып көйгәнгә, авызыңнан өзеп ашамыйча соңгы телемеңне биргәнгә. Рәхмәт әни, кулларыңны сузып, бәхет теләп кылган дугаңа, киңәш табышыңны кызганмыйча фатихаңны биреп торганга. Синең өчен, бары синең өчен гомерләрнең һәр мизгеле саен без әнием сиңа бурычлы. Яраткан, иң кадерле, сөекле хатыным. Юбилеең белән мин дә бүген сине яратып котлыйм. Синең белән мин 3 дистәгә якын бәхетле. Өебез һәр вакыт шатлыклы, бала оныклар, кунаклар тавышы, көлүе белән тулы. Синең ягымлы, ярдәмчел, кунакчыл була белү сәбәпле без һәр вакыт ике яклап туганнарыбызны да тигез күрәбез. Шулай ук, кулга-кул тотынып, Раббым алда да яшәргә язсын. Минем һәрбер эшемне хуплап, аклап, ярдәм итеп торуың өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине бик яратам. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Көннәремә, төннәремә нур өстәүчем син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Син булмасаң, сөеклем дип мин кемгә дәшәр идем? Мәхәббәтнең бөек көчен тоймыйча яшәр идем. Минем шиксез шатлыгым да, бәхетем дә син бит ул. Шуңа синең туган көнең иң изге көн бит ул. Туган көнең бер бизәге мәхәббәтле елларның,
Ярый әле син тугансың, ярый әле мин бармын. Хөрмәтле Наиля Дамировна, алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Юбилеегыз котлы булсын. Bağışlayım min, in qadrli kişi məniyim sina. Uylarımda tiksin, jırlarımda bitsin, turmuşumda gelsin yoldaşı mina. Uylarımda tiksin, jırlarımda bitsin, turmuşumda gelsin yoldaşı mina. Eni diyip, sağınıp kütüp, gel qaytabız yanına. Şulay birge şatlanışıp yaşıkşırız tağınıda. Eni diyip sağınıp kütüp gel qaytabız yanına. Şulay birge şatlanışıp yaşıkşırız tağınıda. Bizge turmuş Bulak itip, жылы сүзләр белән мәктәпкә илтең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Тәртипле булырга, изгелек кылырга, әнкәй бары тик син өйрәттең. Әни диеп, сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә şatlanışıp yaşıkşыбыз tağınıda. Bizge ağır şaklarını da Sin күңелең белән һәр чак сизәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Улым кызым диеп барыбызны сөеп, бар җылыңны безгә бирәсең. Әни диеп сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә şatlanışıp yaşıkşırız tağınıda. Әни диеп сагынып көтүп, гел кайтабыз яныңа. Шулай бергә шатланышыp yaşıkşırız tağınıda. Шулай бергә şatlanışıp yaşıkşırız tağınıda. Yaşıkşırız tağınıda. Bu durmuşta yollarını yarı gəlle. Sinmedim ineme şatlığım, bəxtimin nurları. Bizning birge ötken yollar, Allah'ın maturları. Sinmedim ineme şatlığım, bəxtimin nurları. Bizning birge ötken yollar, Allah'ın maturları. Şatlığım, bəxtimin nurları. Bizning birge ötken yollar, Allah'ın maturları. Sinmedim
Karışların bilen nazlap tutturıp biri qaralli Bizning ali otlar üçün bir köp yollar var ali Sen benim şatlığım Bəxtiminin nurları Bizning birge ötken yollar Allah imaturları Sen benim şatlığım Bəxtiminin nurları Bizning birge ötken yollar Allah imaturları Sen benim şatlığım Bəxtiminin nurları Bizning birge ötken yollar Allah imaturları